Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алина Хасеншина. И каждая вот эта боль, она дала мне понять, что это временно. Көчле рухлылар гына максатларына ирешә, түземнәр бәхеткә лаек. Рөстәм Нәбиев әлмәтләр белән аралашты. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты халыкның күңелен күрә. Сәламәт тәндә, сәламәт акыл. Сау һавада узышы тренировкалар яңа сезон башлады. 27 июнь төнендә Русакташы авылының молодежный урамы буенча урнашкан шәхси торак йортта янгын чыга. Янгын нәтиҗәсендә өлешчә түбә юк ителә һәм йорт биналары зыян күрә. Янгын мәйданы 50 квадрат метр тәшкил итә. Халак булучылар һәм җәрәхәтләнүчеләр юк. Янгынның сәбәбе ачыклана. 24 июньдә 19 сәгать тирәсендә Пушкин урамы 37 йорт каршында җәяүлене бәрдерәләр. Башлангыч мәгълүматларга караганда Пушкин урамы буенча хәрәкәт иткәндә Honda Civic автомобиле йөртүчесе җәяүлегә өстенлек бирми һәм 7 яшьлек малайны бәрдерә. Җәяүле самокатта җәяүләр кишу юлы буенча юлны чыгарга торган була. Юл транспорт һәлакәте нәтиҗәсендә тән җәрәхәтләре булган җәяүле медсанчастьның кабул итү бүлмәсенә илтелә һәм травматология бүлегенә хастаханәгә салына. Төп темаларга Рөстәм Нәбиевны көн герое дип атыйлар. Бала чакта ул әнисез калган. Егет чагында ике аягын өздергән Рөстәм тормыш авырлыкларына бирешми, бәхетле була алган чын кеше. Әлмәткә визиты барышында халкы һәм кунаклары Рөстәм белән очрашып сөйләшә алды. Но если я расклеюсь, кому от этого хорошо? Ни мне, ни окружающим, поэтому всегда нужно держаться, достойно. Рөстәм Нәбиев Башкортстан Республикасының Чыкмагыш авылында туган. Әнисез калганда аңа әле 2 яшьтә тулмаган була. Баланы әтисенең апасы үстерә. Кечкенәдән хезмәттә һәм спортта тәрбияләнә ул. Армия хезмәтенә алынып 3 атна үткәч, Рөстәм Нәбиев яшәгән казарма җимерелә. Аның 24 хезмәттәше һәлак була. 2 клиник үлем кичереп, 2 аягын ампутациялиләр. Много боли я пережил именно в госпитале, вот, перевязки, операции, да, вот, ампутации ног. И каждая вот эта боль, она дала мне понять, что это временно. То, например, там, мне сделали какую-то операцию, да, и она прошла. Потом делаю какую-то перевязку, там неприятную, да, и я закрываю глаза, я понимал, что мне сейчас больно, и это скоро пройдет. Тормыштан ваз кичерергә әзер солдатны сөйгәне Индира коткарып кала. Рөстәмнең үгетләренә карамый, ул аны гомерлек иптәше итеп сайлый. Индираны ышанышы, өмете бүген Нәбиевларны бәхетле гаилә итеп кенә калмый, Рөстәмнең күпсанлы җиңүләренә дә тәргеш була. Блогер булып танылган Рөстәм үзен башта слэдж хоккейда таба. Моннан тыш, Нәбиев шулай ук дөньяда аяксыз килеш 8000 биеклеккә күтәрелгән беренче кеше була. Как-то спонтанно пришло. У меня никогда не было там мысли зайти на Эльбрус, да, в Гималайи поехать. Как-то так звезды сошлись, знаете, вот, просто интересно стало. Это была моя борьба. Я должен был этот путь пройти. Очрашуга Рөстәмнең күп кенә фанатлары килде. Кемдер сораулар бирде, кемдер аңа мотивация өчен рәхмәт белдерде. Фирая ханым Мустафина күпләр кебек Рөстәм белән социаль челтәрләрдә таныша, аның тормышын күзәтә башлый. Мин шул балага чын күңелемнән сокландым. Аның шундый ихтияр кешене, шундый хәзерге заманда шу һәр сынаулар күп бит инде. Ул баланың шундый ихтияр кешене ниттем, минем сокландым инде чын күңелдән. Мен бу очрашуга бүген чын күңелемнән килдем. Сәламәтлек телим. Семья бәхете. Алдагы көннәрендә дә шундый позитив булып яшәсен рук. Олия Байрамалова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Менә икенче атна инде шәһәрнең мәдәни мөхите проекты кысаларында төрле чаралар уза. Ул Татарстан Республикасында Татнефть компаниясе ярдәмендә 2016 елдан бирле гамәлгә ашырыла. Бу атнада проектта ниләр булганны безнең иҗат төркеме күреп кайтты. Быел проект 7 мәйданчыкта оештырылачак. Аларның 6-сы шәһәрдә, 1 районда урнашкан. Программа кысаларында кечкенәләр өчен дә, олылар өчен дә программа оештырылган. Атна сайын музыка, әдәбият һәм иҗатның башка төрләрен яратучыларны илебезнең төрле почмакларыннан килгән талантлар катнашында бай программа көтә. Ял көннәрендә Буалар Шарлавыгы скверында Әлмәтләр инструменталь ансамбль чыгышы белән хозурланды. Студентлар скверында бу көнне Татарстанның танылган аккордеончысы, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Владимир Еремеев чыгыш ясады. Драма театры һәм Түбән Мактама мәдәният йорты каршындагы мәйданда да концерт программалары узды.
Бу көнне шәһәрнең иң яшь кешеләре турында да онытмадылар. Яшьлек скверында һәм сәламәтлек паркында балалар өчен анимацион программа узды. Алар өчен аниматорлар, уеннар һәм бәйгеләр белән мавыктыргыч программа әзерләделәр. Балалар үз талантларын да күрсәтә алдылар. Для детишек самый раз. Дети могли, как говорится, и развиваются, и играют вместе. Для того, чтобы объединять детей, людей, чтобы было хорошее настроение. Оля Байрамалова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яшел фитнес үзенең җәйге сезонын ачты. Бу проект колабызда Татнефть компаниясе Россиянең спорт министрлыгы һәм спорт тормыш нормасы федераль проект ярдәмендә тормышка ашыла. Бу сезондагы яңалыклар һәм чараның ничек узуы турында Оля Байрамалова белә. Чарага килүчеләр өчен бай программа тәкъдим ителде. Ул Казаннан чакырылган кунаклар Just Brass тынлы бандысы чыгышы белән башланып китте. Программада шулай ук функциональ күнегүләр, батутларда фитнес-джампинг, балалар өчен уеннар һәм эстафеталар, йога, пилатес, зумба, значоклар ясау буенча мастер-класс, акробатлар чыгышы бар иде. Ремия Черскова проектта инде берничә ел. Ул өлкән пенсионерлар өчен функциональ күнегүләр өчен җавап бирә. Ко мне на занятия приходят люди уже много лет. Я с 2017 года веду занятия. Минем тренировкаларга инде күп еллар йөриләр. Анда 50-60лап кеше килә. Яңгырмы, җилме, бозмы, һава торышына карамастан очрашабыз. Без шәһәр паркында элмә астында шөгыльләнәбез. Ветер, град. Мы занимаемся под навесом у центральной сцены. Для нас погода любая хороша. Яшьләр һәм өлкән яшьтәге кешеләрнең шәһәрнең җәмәгать киңлекләрендә җыелып, профессиональ тренировкалар җитәкчелегендә физкультура белән шөгыльләнүе инде беренче ел гына түгел. Бушлай тренировкаларның төп максаты сәламәт яшәү рәвешен популярлаштыру һәм төрле яшьтәге гражданнарны физик культура белән шөгыльләнүгә җәлеп итү. Быел проект яңа фитнес-комьюнити форматында эшләячәк. Идея спортивных клубов, или по-другому можно назвать фитнес-комьюнити. Спорт клубларының яки башкача әйткәндә фитнес-комьюнити идеясе ул аралашу. Тренер даими рәвештә тренировкалар уздыра. Шулай ук чатларда формаль булмаган аралашу бара. Бүген без һәр белешмә белән таныштырабыз. Җәй дәвамында анда катнашучылар тренер белән дә, бер-берсе белән дә аралаша алачаклар. Общаться как с тренером, так и друг с другом в самом чате. Чараны җыелган кунаклар арасында бию батылы белән төгәлләделәр. Иң активларга бүләкләр тапшырылды. Бу көннән башлап яшел фитнес белән һәр теләүче бушлай шөгыльләнә алачак. Моның өчен тренировкаларга selfit.ru сайтында теркәлергә кирәк. Оля Байрамалова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. 21-23 июньдә Казанда йөзү буенча Татарстан Республикасы Кубогы узды. Әлмәт Данын Олимпия резервындагы спорт мәктәбе командасы тәкъдим итте. Ярыш нәтиҗәләре буенча безнең спортчылар республиканың 14 командасы арасында икенче булды. Безнең йөзүчеләр бары Идел буе физик культура академиясенә генә калышты. Эдуард Вәлиәхмәтов 5 дистанциядә беренче урын, 50 метр браста икенче урын яулады. Безнең 14 спортчы калабызга 22 медаль алып кайтты. Агния Киселева 800 метр һәм километр ярым ирекле стильдә призер булды һәм спорт мастер кандидаты нормативын үтәде. 24-25 июньдә байлар сабасында милли көрәш буенча дөнья беренчелеге һәм чемпионаты узды. Безнең спортчылар яхшы нәтиҗәләр күрсәтте һәм Әлмәт батырлары көрәш буенча дөнья чемпионнары булды. Дөнья чемпионы һәм абсолют батыр Радик Саляхов. Үсмерләр арасында узган беренчелек җиңүчеләре Рубин Раджабов һәм Румил Семкичев. Мактаулы 3нче урында Абдубашир Додов. Ярышларның баш хөкемдары көрәш буенча Россия һәм дөнья чемпионы Руслан Нургалиев сүзләренчә, ярышларда дөньяның 27 иленнән 200-гә якын көрәшче катнашкан. Җиңүчеләр 10 авырлык категориясендә билгеләнгән. Акбүре Әлмәт көрәш федерациясе егетләре һәм тренерлары безнең спортчыларның Россиядә иң көчлеләр булуын тагын бер кат раслады. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Көрәш безнең шәһәрдә һәм районда Татнефть компаниясенең финанс ярдәме белән үсә. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Байрамалова сезнең белән саулашабыз. Исән-имин булыгыз.